Анда birinchi agregat bizning Alakagara firmasida 300 agregat bor shunday. Shu agregatni bu комбинированный agregat sanala дисковый глубокое рыхление 65 см тирәнлеккә кадәр эшкәртә ала. 350 кешеннән арткан трактор белән егәрләп була. Landmaster дигән агрегат бу. Ташкын хуҗалыгы белән бик дустан мөнәсәбәттә эшләп килә торган компания бу беренче тракторын шулай ук безнең республикада Стильный беренче трактор районда сыналды. 15 елдан бeri эшләп килә. Мосы бурлап торган трактор түгел. Якында гына тракторлар кебек кештән торган трактор мосы бил белән бурлап торган, билдән бөгелә торган трактор. Радиус повороты biraz зуррак. Монысы малоприхотливый. Тегесенең билен белән сынап карабыз инде тагын. Şu Taylor дигән агрегатларыбыз 4 метрдан алып 20 метр ахатлык киңлектә ясыйбыз. Һәм бөтен Россия буенча шушы культиваторларны 4нче ел подряд беренче урынны алып барабыз. Грязинский культиваторларны барысында без инде әллә кашан узып киттек. И менә 120 завод эчендә инде бүгенге көндә без беренче первый десятки дибез инде. Вот таких машин зеленых уже в Татарстане 160 штук. Машина от компании Ленкин называется Рубин 12. Эта машина предназначена для обработки залежных земель, кукурузы, для интенсивной обработки, подчеркну, интенсивной обработки. Плюс диски расположены симметрично для того, чтобы не было бокового увода, и плюс это экономит топливо. Подозимой будем рады поработать и на полях соседних хозяйств. С многими работаем. Вот в прошлом году успешно стартовал проект у Рухана Салихяновича Ташкын. Коровы доятся, 4 дойных робота Лейли работает, радует его. Работает. Спасибо большое. Да, спасибо всем большое вам за поддержку. Компания Сабагра на рынке уже с 2005 года. Конкретно в Актанышском районе работаем с многими хозяйствами. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить за тесное сотрудничество. Компания Сабагра является официальным дилером компаний Массей Фергюсон, Фенд, Валтера, Маскио Гаспарда. Также работаем, поставляем запасные части. Есть своя сервисная служба в количестве 7 сервисных инженеров. Каждый укомплектован своим личным автотранспортом. Здесь представлен трактор Massey Ferguson 6713, двигатель АК Power, 130 лошадиных сил, объем двигателя 4,4 литра, крутящий момент 540 ньютонов на метр. Трансмиссия у нас механическая. Опрыскивание, сеялки и все такое. Porsche фирмасы 84 жылдан бері шашкішлер, жер ішкәрту һәм опрыскивательләр ясый, иң инновационный, иң яңа технологиялар. Һәм бер вакытта фосфор калий кертә торган агрегатлары бар. Бараны эффекты зур булачак, киләчәктә ана шул агрегатка игътибар белән карыйк әле. Кирәк булачак. Әйтәм бит, бары фосфор калийны біз күздән кытырга тиеш. Рәхәт ире ул. Хлор калий барьеры хәлдәндер басып кырында иреп ятадыр и фосфорная мука. Аны кая кем коммунизм бөтен шуя тараталар я. Хәзер бетте бит, ни фосфор юк, ни калий юк бит. Без күздән кытырга тиеш основной обработка вакытында. Трассалардан аркылы чыгарып, менә шуларны исәлимен үтеп апарып киткерә кирәк. Безгә фаҗигаларсын оркы булсын өчен инде менә без техникаларны караган чагында менә бу комплектован йөрүшләр, менә бу әйберләр һәрберсе бер кешенең исән иминлеген саклар өчен